Тапшыруны алга таба дәвам итәбез һәм экраннар алдына Ульяновск шәһәрендә яшәп килүче хөрмәтле милләттәшебез Шамшутдинова Әлфия Яхия кызын чакырып алабыз. Әле бу көннәрдә генә ул үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен билгеләп узды. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны барча туганнар исеменнән апалары Рафия Абдулмянова, Зифа Башарова, Зәйтүнә Ямбаева котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Кадерле кешебез гаиләдә 2 малай арасында бердән-бер сөенеш, кыз бала булып, Татар Сайман авылында якты дөньяга аваз сала. Кечкенәдән үк бик тырыш, акыллы, сөйкемле булып үсә. Мәктәпне тәмамлап, кулына һөнәри белем ала. Әлеге гомерен ул гаиләсен җылытучы учак, сөекле тормыш иптәше һәм җанын да кызганмаган әни буларак уздыра. Кызганычка каршы, инде бүгенге көндә Рауза апа белән Яхья абый дөньялыкта юк. Әмма алар да үзләренең балалары өчен бик шатланыр иделәр. Медицина оешмасында хезмәт итеп, Әлфия үзенең хезмәттәшләре арасында да абруй, хөрмәт казанган кеше. Үз эшен җиренә җиткереп, намуслы килеш башкара. Кадерлебез, гомереңнең бик гүзәл чорына җитештең. Картлыкка кадәр ерак, көзгедә син кара әле, нинди яшь күренәсең. Бүгенге көндә әле синең назлап, телгә алып, әни дип атар кешең бар. Бу үзе бәхет. Бар кардәшләрең, дусларың белән аралашып, матур гомер кичерәсең. Сине сөеклебез без бик тырыш, акыллы, күпләргә үрнәккә куярлык хатын-кыз дип тасвирлар идек. Нинди эшкә алынмасын, барысын да булдыра аласың төсле. Синең тагын бик күп матур якларың бар. Сөеклебез каршылый матур туган көннәрен, шатлык истәп бу дөньяга аваз салган мәлләрен. 45 дип борчылма син. Бу бит күп түгел әле. Кадер-хөрмәткә төренеп яшә дә яшә әле. Сыкланырлык гомер юлы үттең, тап тидермичә. Яшә алда якыныбыз картлыкка бирешмичә. Сине һәр вакыт күрергә без бик шатлар булабыз. Бәйрәмеңдә барысы өчен рәхмәт әйтеп куябыз. Хөрмәтле Әлфия Яхьевна, юбилейлы туган көнегез мубарак булсын. Алда якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Жырлап сине котылып, туган көнең белән матурым. Чәчәкләрнең җыйдым гүзәлләрен, бүләкләрнең алдым матурым. Назлы җырлар җырлап сине котылып, туган көнең белән матурым. Синең жылысын өріп бергенен кәң бұл күнде, ой құяшқа теңлеп туған, син туғансың икән әйткімге. Чәчәкләрнең җыйдым гүзәлләрен, бүләкләрнең алдым матурын. Назлы җырлар җырлап сине котылып, туган көнең белән матурым. Синең өчен амин берүк, күз тимәсен җаным кайгыра.
шот яшә, бар теләгем сиңа шул гына. Чәчәкләрнең җәйдән гүзәлләрен, бүләкләрнең алдым матурын, назлы җырлар җырлап сине котлыйм, туган көнең белән матурым. Чәчәкләрнең җәйдән гүзәлләрен, бүләкләрнең алдым матурын, назлы җырлар җырлап сине